Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина. Biz турдан-тур эфирда эшлибез бүгенге чыгарылышта. Biz Тукайлы халық Казанда халкыбызның бийек шагыйре туган көндә һәйкәленә чәчәкләр салынды, Тукай премиясе лауреатлары игълан ителде. Ливадия шәһәрендә Донецкий һәм Луганский республикаларыннан эвакуацияләнгән балаларга уен бүлмәсе җиһазландырылды. Республикада янгыннарга каршы махсус режим кертелде, белгечләр кисәтү рейдларына чыкты. Мәскәү Кремлендә Пекин Олимпиадасы призерларын хөрмәтләү тантанасы булды. Тантана Кремльнең Екатеринбург залында узды. Россия президенты Владимир Путин Олимпиададагы зур уңышлары белән котлап, җиңүчеләргә дәүләт бүләкләрен тапшырды. Бүләкләнүчеләр арасында Казанда туып үскән бызда фигуралашуы устасы Камиля Валиева да бар. Ул дуслык орденына лаек булды. Исегезгә төшерәбез, команда ярышларында Олимпия чемпионы булган Камиля Валиева бу уеннарда спорт экспертлары тарафыннан хаксызга рәнҗетелде. Аны тыелган допинг куллануда гаепләделәр. Спортчы кызга Россиядә дә, оннан читтә дә теләктәшлек белдерделәр. Шәхси турнирда ул 4нче урынны яулады. Владимир Путин билгеләп үткәнчә, Валиева фигуралашуны чын сәнгать дәрәҗәсенә чыгарды. Президент сүзләренчә, моңа тыелган препаратларны куллану ярдәмендә ирешеп булмый. Дәүләт башлыгы фигуралашу устасын туган көне белән дә котлады. Аңа 16 яшь тулды. Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов Татар театры тарихының шәрек клубы мультимедия комплексында булды. 1911 елда онда беренче профессиональ сәйяр театр төркеме эшли. Рөстәм Миннеханов комплексны туристик маршрутларга кертергә тәкъдим итте. Шунда ук татар иҗади яшьләре белән очрашу узды. Яшь композиторларга, тәрҗемәчеләргә һәм режиссерларга ярдәм итү турында сөйләштеләр. Кичә халкыбыз бийек шагыйребез Габдулла Тукайның тууына 136 ел тулуны билгеләп үтте. Бәйрәм чарасында Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов та катнашты. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов халкыбызның бийек шагыйре Габдулла Тукайның туган көнендә һәйкәленә чәчәкләр салды. Тантанада дәүләт киңәшмәсе Минтимер Шәймиев, мәдәният, сәнгать әһелләре, татар зыялылары катнашты. Искә алу чарасында Тукай шигырьләре яңгырады. Габдулла Тукайның шигырьләре Татарстанда гына түгел, бик күп илләрдә дә танылган, хәтта башка телләргә дә тәрҗемә ителгән. Мәсәлән, Туган авылы шигыре кыргызстан телендә булайрак яңгырый. Туылган айлым. Дөңсөдөгү айлым турган өң башка булагы бар, тамшандырган мөл кашка бар сөйкөм, суунун даамы танымал, туылган айлым, денем, каным, жаным ал. Ушул жерде Кудай мага жан салган, Куран сөзүн окуп мында таң калгам, татаалдыгын билип жолдун алдымын, үйрөнгөмүн пайгамбардын тагдырын. Муса Жәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры янында татар халкының бийек шагыйре Габдулла Тукайның тууына 136 ел тулуга багышланган шигырь бәйрәме булып узды. Чарада атаклы шагыйрьләр, иҗат кешеләре, җырчылар һәм Габдулла Тукайның иҗатына битараф булмаганнар катнашты. Тукай бәйрәменә мин инде студент елларына бирле йөрим. Менә 17 яшьтә Казанга килдем. Шул вакытта инде бара иде. Шигъри бәйрәм. Һәм менә шушы традицияны мин һәрвакыт саклыйм. Бу традицион бәйрәм бит инде. Мин монда ул минем өчен изге бәйрәмнәрнең берсе. Бер елда да калганым юк. Мин һәрвакыт киләм шунда. Балалар кичкенә вакытта аларны кешегә калдырып булса да килә идем. Бик зур бәйрәм, бик матур бәйрәм. Бу елгы бәйрәм үзенең кайсы ягы белән аерыла. Менә миңа бик ошады. Рәдиф абыйга таш алып бара. Ул бит безнең мәхәббәт җырчысы шулай бит. Аңа сокланып карап торам. Шундый һәм матур итеп алып бара. Премия лауреатлары, Тукай премиясе лауреатлары шундый чынында достойный кешеләр дип әйтәсем килә. Тукай премиясе лауреатларын Татарстан язучылар берлеге рәисе Кайыл Зайдулла игълан итте. Быел Тукай премиясын бирү комиссиясы Татарстан Республикасы дәүләт премиясын 2 генә кешегә, язучы Ләбиб Лерон һәм рәссам Анатолий Егоровка бирелде. Лауреатларга премияны Жәлил исемендәге Татарстан дәүләт опера һәм балет сәхнәсеннән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм
Миниханов тапшырды. Шора Галиаскар Камал театры алдында «Мин татарча сөйләшәм» дип аталган акция белән дәвам ителде. Дина Нәҗметдинова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Ливадия шифаханәсендә балалар өчен уен бүлмәсе барлыкка килде. Аны Яшь гвардия активистлары вакытлыча урнаштыру пунктының кечкенә кунаклары өчен җиһазлаган. Хәзерге вакытта шифаханәдә 161 кеше яши, шуларның 40-ы балалар. Алар өчен махсус бүлмәдә хәзер балалар келәме, өстәлләр, урындыклар, рәсем ясау өчен мольберт бар. Бирегә шулай ук акыл үсеш уеннары, өстәл хоккей, йомшак уенчыклар, балалар китаплары, канцелярия кирәк-яраклар алып килделәр. Активистлар даими рәвештә балалар өчен күңелләшү чаралары оештыра. Казанда электр самокатлары сезоны башланды. Кечкенә генә транспорт булса да, ул елдан-ел зуррак бәхәсләр уята. Хәтта электр самокатларында йөрүне тыю турында тәкъдимнәр дә бар. Чөнки алар катнашында күп юл транспорт һәлакәтләре теркәлгән. Яз җитү белән Татарстан башкаласында кабат электр самокатларын арендага алу турындагы хәбәр таралды. Я, например, с метро сразу еду к университету, так быстрее. Яңа сезонда Казанда парковка урыннары 500-ге җитте. Бу узган ел белән чагыштырганда 4 тапкырга күбрәк. Ә менә самокатларда йөрү тизлегенә чик куелды. Ул шәһәрнең барлык урыннарында сәгатенә 10 чакрымнан артмаска тиеш. Кататься на самокатах по тротуару опасно не только за счет большой скорости, но и за счет... Җәяүлеләр юллары буенча самокатлар хәрәкәте нинди тизлектә булуга карамастан җәяүлеләр өчен куркынычлы. Юл йөрү кагыйдәләрен тамырдан үзгәртергә кирәк. Электр самокатларында йөргәндә имгәнү очраклары булуны да онытмаска кирәк. Самокат йөртүчеләр катнашындагы аварияләрне даими теркиләр. Шуңа күрә ике көпчәкле транспорт чараларына тиңләү турында фикер алышулар тынмый. Тот, кто берет на себя такой аппарат, как Арендага самокат алган кеше милли һәм кешеләр иминлеге өчен җаваплылыктарга тиеш. Узган ай ахырында кайбер масса күләм мәгълүмат чаралары югары судның шәхси эш турындагы карарыннан чыгып, электр самокатларын транспорт чараларына кертергә ашыкты. Тик Россиянең хокукый системасы әлегә самокатлар буенча карар чыгарырга вәкаләтләр бирми. Быел самокатта йөрү кагыйдәләре чикләүләр белән булса да элеккечә кала. Айзилә Батырханова, Вадим Струминский, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстанда бөтен Россия студентлар хезмәт отрядлары слетын үткәрергә тәкъдим иттеләр. Ул 2023 елда узарга мөмкин. Мондый тәкъдим Татарстанда студентлар хезмәт отрядлары хәрәкәтен үстерү һәм аңа ярдәм итү мәсьәләләре буенча ведомствара координация советы утырышында яңгырады. Яшьләрне вакытлыча эшкә урнаштыру мәсьәләсе дә актуаль. Хәзер студентларның 60% чамасы уку белән хезмәтне бәйләп алып бара. Утырышта хезмәт отрядлары хәрәкәтенә ярдәм итүнең актуаль мәсьәләләре дә каралды. Алар арасында иң мөһиме үсеш өчен кирәкле хокукый актларны төзү. Татарстан парламенты Россия президентының Донбасс халкын яклау буенча махсус хәрби операциясын хуплый. Халык ышанычлылары әлеге карарны Дәүләт Советының 31-нче утырышында бер тавыштан кабул иттеләр. Парламентның шушы һәм башка хәбәрләре белән Алия Галиуллина таныштыра. Бу мәсьәлә алдан көн тәртибенә кертелмәгән иде. Парламентарийлар Владимир Путинның мөрәҗәгатен бер тавыштан хуплады. Документны алдан ук барлык партия фракциялары һәм депутат берләшмәләре җитәкчеләре имзалады. Анда аерым алганда булай диелә: Без илнең милли лидеры, югары баш командующий, Россия президенты Владимир Путин Украинаны коралсызландыру һәм тынычлык урнаштыру, Донецк һәм Луганск халык республикаларында яшәүчеләргә һәр яклы ярдәм күрсәтү курсын хуплыйбыз. Депутаты Государственного совета Республики Татарстан убеждены, что в сложившихся условиях как никогда важны консолидация и сплоченность нашего народа. Мы уверены, что вооруженные силы России с честью выполнят все задачи, поставленные Верховным главнокомандующим. Татарстан гордится своими героями и безмерно скорбит о павших смертью храбрых. Считая своим долгом поддержать родных и близких, Республика одной из первых в Приволжском федеральном округе ввела дополнительные региональные выплаты семьям погибших военнослужащих. Мөрәҗәгатькә Фәрит Мөхәммәтшин аңлатма бирде. Махсус операция Украинаның көнчыгышында яшәүчеләрне үтерүдән туктатуның бердән-бер дөрес карары булды. Националисты и те политические силы, которые руководили страной в тот период, практически загнали ситуацию в тупик, столкнули страну в гражданскую войну. Наверняка Россия в стороне остаться не могла.
гибнут люди. Көнбатыш илләре санкция пакетларын кертергә омтылса да, Татарстан икътисадында тотрыклылык саклана. Узган елда коронавирус пандемиясына карамастан билгеләнгән планнар үтәлде. Федераль бюджетның һәм республика ярдәме сизелерлек булды. Вакытлыча эш белән тәэмин итү оештырылды. Очередными задачами стали, во-первых, обеспечение населения товарами первой необходимости, во-вторых, сохранение занятости и программ поддержки населения, в-третьих, бесперебойное функционирование системообразующих организаций через создание новых логистических и производственных цепочек, в-четвертых, обеспечение работоспособности критически важной инфраструктуры и помощь бизнесу для адаптации к новым условиям. Республика президенты программалары башка зур проектларда гамәлдә. М12 трассасы төзелә, яңа мәктәпләр, балалар бакчалары, спорт комплекслары салына, шәһәр һәм авыл мәдәният йортлары төзекләндерә. Торак төзелешендә Татарстан рекордлы күрсәткечкә иреште. Азык-төлек куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен дә мөмкинлекләр җитәрлек. Узган ел министрлар кабинеты импортны алыштыруга аерым игътибар бирде. Көнбатыш санкциялары һәм җитештерүчеләренә икътисадта бушаган урыннарны алу мөмкинлеген бирә. Предприятиелар яңа җитештерү объектларын булдыра. Премьер-министрга кадетларны акчалата тәэмин итү, Казан авиация заводында самолетлар җитештерүнең зур программасына кадәр сораулар бирелде. Фәрит Мөхәммәтшин башкарма хакимиятның парламентарийлар белән фикерләрен гомумиләштерде. Вызовы продолжаются. Я поддерживаю выступления своих коллег и на комитетах, и во фракциях обсуждали этот доклад, и много предложений сюда внесли. Этот наступивший уже 22-й год, наверное, легче не будет. Даже слово «наверное» надо убрать. Санкции продолжаются, тем более на нашу экономику. Мондый хисапларга кагыйдә буларак иҗтимагый оешмалар вәкилләрен чакыралар. Алар да хөкүмәт эшчәнлегенә бәя бирә. Вице-премьер Ләлә Фазлыева президент исеменнән сәламәтлек саклау, мәгариф, социаль хезмәт күрсәтү оешмалары күрсәтә торган хезмәтләрнең сыйфатын бәйсез бәяләү нәтиҗәләре турында халык алдында хисап тәкъдим итте. Узган ел нәтиҗәләре буенча бәяләр югары. Анкета нәтиҗәләре буенча иң күп баллны Милли китапханә, Алабуга музей тыюлыгы, Казан Кремле музей тыюлыгы, Республика офтальмология хастаханәсе, Чаллы педагогия күллияте җыйган. Результаты оценки, независимой оценки качества условий предоставления той или иной услуги, они также учитываются при формировании программ капитального ремонта, а также при строительстве образовательных организаций, учреждений социальной защиты, учреждений здравоохранения. И кроме того, существующая программа модернизации первичного звена здравоохранения, она также очень четко учитывает те параметры, которые мы видим в рамках независимой оценки качества предоставления условий. Парламентарийлар берничә республика законына төзәтмәләр кертте. Республиканың иҗтимагый палатасы җитәкчесе узган елгы эш турында хисап тотты. Аның еллык доклады гадәттәгечә гражданлык җәмгыяте институтларының бүгенге торышына һәм үз эш перспективаларына багышланган иде. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Кыргызстан парламентының бюджет, икътисади һәм фискаль сәясәт комитеты җитәкчесе Данияр Талоновны кабул итте. Алабуга районында Татарстан Халыклар Ассамблеясы президиумының күчмә утырышында туган телләрне саклау һәм үстерү турында сүз барды. Фәрит Мөхәммәтшинга Алабуга мисалында милли мәдәни берләшмәләр активистларының җирле хакимият белән ничек хезмәттәшлек итү турында сөйләделәр. Утырыш башланганчы, анда катнашучылар профильле гимназиядә милли белем бирүнең ничек оештырылуын карады. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Чыгарылышыбызны дәвам иттерәбез. Бу атнада Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелде. Демәк, ачык урыннарда чүп-чар, кыры үлән яндырга һәм хәтта урман янәшәләрендә урнашкан бакчачылык ширкәтләрендә учак кабызып ризык әзерләргә ярамый. Кагыйдәләрне бузучыларны штрафка тарталар. Һәр участокны игътибар белән күзәтәләр, янгыннар чыкмасын өчен барысын да контрольдә тоталар. Трак пункт шәһәрнең ерак өлешендә урнашкан. Профилактик рейдлар кирәк. С 25 апреля по 15 мая запрещено, значит, разведение костров, сжигание мусора, травы сухой, да, и приготовление пищи на открытом огне, да. Көтелмәгән кунаклар барысына да керә. Көтелмәгән куркынычлар турында кисәтәләр. Ну, не сжигайте, как бы собирайтесь. Нет, я поздней осенью. То, что было, сжег поздней осенью, уже ближе к зиме. Барлык республика буенча янгынга каршы махсус режим ачык һавада учак кабызуны тыя. Кырда да кешеләрнең шәхси бакча участогында да. Трак пункт урман белән чиктәш урыннарда шашыр кыздыру, башка ризык әзерләүдә тыела.
Кагыйдәләрне бозган өчен айрым кешеләрдә юридик затлар да штрафка тартыла. Айрым гражданнар өчен штраф суммасы 2-4 мең сум булса, юридик затлар өчен ул тагын да күбрәк билгеләнгән. Быел кырыган үләнне яндыру 100дән артык янгын чыгуга сәбәпче булды. Мамадыш районында ял көннәрендә мәктәп склады янды. Анда законсыз чүпкә утыртканнар. Мондый хәлләр кабатланмасын өчен коткаручылар хәзер көн сайын рейдларга чыга. Хуҗасыз участокларга айрым игътибар ителә. Аларны Росреестрга запрос җибәреп ачыклыйлар. Апрель гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре өчен иң киеренке ай. Алар гражданнарның янгыннарга каршы кагыйдәләрне үтәүләрен сорыйлар. Возраст такой, уже все кругом, как говорится, хочется, чтобы все аккуратно было и все это безопасно. Так что мероприятия вот эти все, хорошо, что вы пришли. Республикада янгыннарга каршы режим 15 майга кадәр дәвам итә. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Алдағы минутларда актуаль әңгәмә сәхифәсе сүзне коллегам Айзилә Батырхановға тапшырам. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе дәвам итә. Татарстанда бушлай газлаштыру, догазификация дип аталган масштаблы проект дәвам итә. Шәхси йортларны газга бушлай тоташтыру ничек бара? Социаль проектта кем катнашырга мөмкин? Бу турыда тулырак Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенең Сабагаз идарәсе җитәкчесе Ирек Мөхәддинов белән сөйләшербез. Исәнмесез, Ирек Исмәгилович? Хәерле көн, Азилә, хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Соңгы вакытта догазификация дигән төшенчә еш кулланыла башлады, әмма күп кенә телевизор караучыларыбыз аның мәгънәсен аңлап бетерми. Әйе, бу төшенчә, догазификация дигән төшенчә 2021 елның 13 сентябреннән Россия хөкүмәте тарафыннан кабул ителгән 1547 постановлениесе нигезендә кирип китте гамәлгә. Инде бу догазификация дигән әйбер авыл җирлекләрендә, шәһәр җирлекләрендә, населенный пунктларда дип әйтгәндә булган регистрациясе узган, җир кишәрлекләре регистрация узган, үйләре регистрация узган йортларга кагыла. Инде аларның земельный участокларының границаларына хәтле газ үткәргеч каядыр килмәгән була икән, менә шушыларны бушлай китерү дигән төшенчә бу. Ә шәхси йортның бу программага эләгү-эләкмәү турында мәгълүматны кайдан табарга була? Бу догазификация программасына сез эләгәсезме, керәсезме, туры киләме сезнең шартлар буенча үйегез моны белер өчен единый оператор газификация дигән портал бар, Connect Gaz. Менә шушында кирип аның бөтен таләпләрен өйрәнергә була. Һәм Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенең һәрбер район җирлегендә булган управлениелар, эксплуатационно-производственный управлениелар, райгазларга килеп, анда киңәшә аласыз. Анда любой вакытта сезне кабул итеп, киңәшләрен бирерләр, сезнең туры киләме догазификация программасына керергә, йорт кишәрлекләрегез, җир участокларыгыз, үйләрегез, ансын бөтенсен аңлатырга була. Яңадан инде единый оператор газификация буенча безнең колл-центр бар. Бу Шалтыратып та белешергә була. Бу 800-101-00-04 телефоннары аша. Инде аңлавымча, бу бит социаль проект, димәк, бушлай дигәнне аңлата. Әйе, бушлай дигәнне аңлата. Догазификация программасына керә икән сезнең таләпләр буенча, шушы җир кишәрлекләрегез, йорт участокларыгыз, бу дөм бушлай була. Бер тиен акча түләмичә, сезнең өегезнең границасына хәтле, җир кишәрлегегезнең границасына хәтле газ үткәргечне Газпром Трансгаз Казан китереп бирәчәк. Инде моның өчен берничә шарты бар. Бу авыл җирлеге дип әйтгән населенный пункт газлаштырылган булырга тиеш, урамда распределительный газопроводлар булырга тиеш безнең, или авыл пишмагана хәтле газ килгән булырга тиеш, распределительный газопроводлар булырга тиеш авылда. Әгәр дә менә яңа төзелгән үй икән, ул урамнардан газопровод узмаган икән, булар һичшиксез барыбер моңа эләгә, туры килә. Инде иң беренче шарты шушы регистрация документы җир кишәрлегенә һәм йорт регистрация узган булырга тиеш. Һәм шушы документларны ике регистрация документын, паспорт, СНИЛС документларын сез прилагать итеп, единый оператор газификацияның Connect Gaz дигән сайтына кирип, шушында заявкагызны калдыра аласыз, бирә аласыз. Шушы заявка нигезендә инде без 30 көн эчендә заявканы кабул итеп, карап, тикшереп, кайдан точка подключения, кайдан алырга була, кайдан таштырырга була, бу йортны газлаштырырга була. Без моны тикшерәбез, өйрәнәбез һәм 30 көн эчендә абонентка без договорны
договорны җибәрергә тиеш уже. Договор на подключение дип аталган. Әгәр дә инде бернинди мәгълүмат килмәсә, яңадан кабат шалтыратып инде төшенергә тәгаен. Абонентка без договорны җибәргәннән соң инде ул безгә 30 көн эчендә договорны кул куеп, 3 экземплярда эшләнә договор, кул куеп безгә кайтарырга тиеш кире. Берсен үзенә кала, икесе Газпром Трансгазга кайта инде. Шушының белән монтаж ясала. Договорда дөресен әйтергә кирәк, күрсәтелә сроклары исполнение договорының инде үтәлеше. Ансы инде аның безнең газопроводның озынлыгына карап, күпме сузарга кирәк газ үткәргечне, нинди шартларда сузарга кирәк, анда горизонтальное бурение дигән әйберләр бар, безнең юл аша чыга торган җирләр бармы? Менә шу метод прокладки, способ прокладкага карап инде сроклар билгеләнә. Аннан соң митнәл хәзер без мәгълүмат заманында яшибез. Әлбәттә инде алдакчылар да юк түгел. Менә бу догазификация программасында алдакчылар бармы? Менә алардан ничек итеп сакланырга? Аллаһка шөкер, безнең зонда мондай әйбернең булганы юк әлегә. Инде алдакчылардан сакланыр өчен инде Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенең һәрбер эшчесенең удостоверениесе бар. Зәңгәр төстә Газпром Трансгаз Казан логотипы куелган удостоверениелар бар. Йөгезгә керткәндә, обследованиегә керткәндә, тикшерергә керткәндә, эшләргә килгәндә иң беренче шушы удостоверениене карап тикшереп кертергә кирәк. Инде һәрбер эшчебез безнең спецодежда, аның әйбәтләп язып куелган Газпром Трансгаз Казан дигән спецодежда, спецкиемнәр белән булырга тиешләр, удостоверениесе булырга тиеш иң беренче. Сораулар калса, кайда мөрәҗәгать итәргә? Инде әйтеп киттем, Азилә, менә бу федераль колл-центрның телефоны бар. Әгәр дә сез заявканы калдырганнан соң аның эшчәнлеге турында инде шигегез бар икән, шалтыратырга 800-101-0004 телефоны. Без аны экраннарда да күрсәтәбез. Экраннарда да күренер. Инде менә шу Канагаз сайтында, единый оператор газификация сайтында ул күренеп бара, нинди стадияда икән договорыгыз, нинди стадияда бара икән. Һәм кичекмәстән менә шушы әйткәнемчә, Газпром Трансгаз Казанның районнарда урнашкан эксплуатационно-производственный управлениеларда, райгазларда, газ участокларда безнең шушы программа буенча эшләүче белгечләребез бар, билгеләнгән. Алар аша белешергә, нинди стадияда, нәрсәдән тора, ничек белешергә була. Бик зур рәхмәт, Ирек Исмагилович. Бик зур рәхмәт, Азилә, үзегезгә менә сорауларыгыз өчен. Инде ниндидер сораулар, киңәшләр була икән, заявительләрнең, кулланучыларның любой вакытта шалтыратып белешә алалар, менә әйткәнемчә. Татар китабы йортында Казан утлары журналының 100 еллыгы уңайыннан еткәрләрдә рухи йөзебез дип исемләнгән күргәзмә ачылды һәм Камал театрында журналның юбилей кичәсе булып узды. Тулырак Диния Нәҗметдинова сюжетында. Казан утлары журналы татар телендәге иң мөһим әдәби һәм иҗтимагый сәяси басмады татар әдәбияты тарихы музее һәм Шәриф Камалның мемориаль фотиры мөдире Айдар Шәйхин. Аның битләрендә татар халкының тарихы һәм ил тарихы контекстындагы татар әдәбиятының үсеше чагыла. Журнал үз эшен 1922 елда башлап җибәрә. Аның беренче баш мөхәррире нигез салучысы Галимҗан Ибраһимов. 2014 елдан алып 2018 елга кадәр Казан утларын Илфак Ибраһимов җитәкләгән. Бик нык ошый, чөнки инде ул үзгәрә алмый. 100 ел электән дә ул сәяси, иҗтимагый, нәфис әдәби һәм шундый олы вазифалар башкарырга тиешле журнал булып урнашкан. Ләкин иң беренче чиратта ул барыбызда әдәби процессны оештыра торган журнал. Ул турыдан тора язучы да эшли, һәм менә соңгы вакытта инде ул укучы белән дә эшли. Журналда 40 рубрика бар. Шушыны тулыландыру өчен формаль яктан гына килеп, журналны чыгарганда формаль яктан гына килсәң дә, аның эштәлеге бик бай була. Шуңа күрә Казан утлары журналы республикада чыга торган 6 әдәби-мәдәни журналлар һәм газеталар арасында әлбәттә иң саллы журнал, иң нык фәнни журнал, иң нык әдәби журнал һәм әлбәттә ул бүгенге заманның сулышын тоя һәм милләтнең, milli әдәбиятның, milli мәдәниятның иртәгәсе турында уйлап эшли торган журнал. Казан утлары исемен әлеге журналга 1961 елның июнендә бирәләр. 2018 елдан бирле баш мөхәррире вазифасын Рөстәм Галиуллин җитәкли. Безнең Казан утларының битендә 100 еллык тарихы бар һәм шушы Россия төбәкләрендәге һәм Россиядә гомумән Төркия илләрдәге журналлардан чыгартылганда безнең бер
уникальлек дип әйтим инде, үзенчәлегебез бар. Казан утлары журналы 100 ел дәвамында бер кайчанда чыгудан туктамаган. Үзлексез рәвештә 100 ел буе чыккан һәм хәтта Бөек Ватан сугышы елларында да безнең журналыбыз чыгудан туктамаган. Аны менә безнең Габдрахманов Тәләмовлар, Авдашановлар язалар, фронтовик язучыларыбыз самолетлардан окопларга ташый торган булганнар. Һәм менә дөресен әйткәндә Казан утларында нинди генә баш мөхәррир эшләсә дә, кем генә эшләсә дә, аның иң зур казанышы шушы 100 ел элек салынган традицияларны саклау булып калачак. Казан утлары журналының юбилей кичәсе Ильяскар Камал театрында концерт белән дәвам итте. Казан утлары журналын 100 еллыгы белән Камал театры сәхнәсендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхметов котлады. Әлбәттә, Казан утлары безнең әдәби журналыбыз буларак, аңа эчтәлекле тамашачы кабул итәрдәй, ул һәм тыңлый торган, яратып укый торган, әлбәттә, язмалар, шигырьләр, повесть, хикәя, романнар кирәк. Һәм Казан утлары журналына Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның һәм Татарстан Республикасы Дәүләт Советының рәхмәт хатларын тапшырды. Сәхнәдә Казан нуры оркестры, җырчылар Рүзилә Бәдретдинова, Рөстәм Асаев, Алина Шәрәбҗанова күңел кыларын тибрәтерлек җырларын башкарды. Мәңге яшә, Казан утлары дигән теләктә Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.